Жаңалықтар вақты өз үшін башлап жіберді. Студияда Алсын Нұриева, исәнмісіз? Тарихи ватанымызда изгі Бұлғар жиыны, ауылларда сабан тойлар көрілі. 5 июнь күнні изгі Бұлғар жиыны ұзды. Әлігі шара Бұлғар жерінде 922 жылда ислам динінің рәсми түсті қабыл итілуіне бағышланып инде 20 жылдан артық өткерлі. Әр елінің тантана Рәсейінің көп күні төбеклеріне мыңнәрше мұсылманларына һәм башқа дин вәкилләрін жия. Әр елінің шарада әлмәтлілер де қатнаша. Бұлғар жиынында Фирая Юнусова да болып қайтты. 922 елны ислам динін рәсми рәвішті қабыл ету оңайынан Россияның бик көп төбәкләріннән мұсылманнар изгі Бұлғар жиынына жиылды. Шул исәптән әлмәтлілер де әлігі шарада қатнашты. Бүгін Спас районы территориясына кірген Бұлғар шәһәрчеге жер үсті құрылмалары сакланып қалған дүния күләмендә бармак белән генә санарлык булган тарихи объектларның берсе. ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы тарафыннан рәсми рәвештә документлаштырылган изге Бұлғар җыены биредә фестиваль рәвешендә узса да, ата-бабаларыбыз җиренә килеп алар рухына дога кылу күп кенә мөселманнар өчен изге гамәл. Ассаламу алейкум рахматуллаһи баракатуху. Газиз Татарстаным, газиз халкым. Менә бу җыен хәерле җыелу дигән сүз. Хәерле җыелу белән җыелдык. Менә үзебезнең илебез, үзебезнең җиребездә сөенеп, менә бүген Аллаһ Тәгалә безгә якты көн бүләк итте. Әлеге Бұлғар жиыны ул татар халкы өчен бик әһәмиятле. Беренчедән ул тарихи яктан әһәмиятле, чөнки бу безнең үткән тарихыбызга борылып карауның бер мөмкинлеген бирә, динебезгә башка күз белән карау мөмкинлеген бирә. Бу чара беренче тапкыр 1989 елда уздырыла. 2005 елдан башлап аны республиканың мәдәният министрлыгы, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстанның диния нәзарәте, Спас районы хакимияте белән бергәләп уздыра башлый. Быел очрашу кысаларында рухи музыка концерт программасы, Кече манара һәм хан төрбәсе комплекс территориясендә тәүбә догасы, Җәмигъ мәчете янындагы мәйданда өйлә намазы оештырылды. Моннан тыш республиканың халык сәнгать һөнәрләре осталарының эшләнмәләре күргәзмәсе Билбау көрәше буенча бөтен Россия турнирында гөрләп узды. 2005 елдан башлап изге Бұлғар җыены Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы диния нәзарәте, Татарстан Республикасы Спас муниципаль районы ярдәме белән уздырыла. Традицион рәвештә быелгы чарада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Татарстан Республикасы мөселманнар рухани дирекциясе рәисе Камил Самигуллин, Милли шура Милли советы рәисе катнашты. Бөтен дөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары Васил Шахразиев, шулай ук Бөтен Россия татар дини фигуралар форумы делегатлары да чыгыш ясады. Безнең республика өчен, мөселман халкы өчен зур вакыйга. Без ел сайын менә иске Бұлғар җыены үткәрәбез. Монда ата-бабаларыбыз ислам динен 1100 ел элек кабул иттеләр һәм шушы зур вакыйганы 2нче елга бик зур Россия күләмендә матур итеп үткәрергә кабул иткән буыннарга рәхмәт йөзеннән менә бу истәлек зданиесен төзегән идек. Бу шул чагында уйланган идек. Бұлғарның проектын эшләгәндә. Менә бу ул буыннар өчен рәхмәт йөзеннән эшләнгән. Монда бит инде дөньядагы иң зур безнең басма Коран, аннан булай Ибн Фадланның килгән юллары бөтенесе монда ителгән, тарихи кергән. Менә бүген инде әйтеп кителгәнчә, менә шушындый көнгә Аллага шөкер инде килеп җиттек. Һәр вакыттагыча бу көнне Бұлғар дәүләт тарих архитектура музей тыелыгының барлык музейлары кунаклар кабул итте. Мисал өчен урта гасыр кара каллиграфия һәм Бұлғар татар язу тарихын өйрәнү мөмкинлеге булган язу тарихы интерактив мәйданчыгы Татарстан мөселманнары диния нәзарәт тарафыннан намаз дәресләре һәм танып белү лекториялары үткәрелде. Изге Бұлғар җыены хакында тулырак ислам нуры тапшырында 18 июнь көнне карый аласыз. Фирая Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты өчен Спас районыннан Әлмәт Лучсери компаниясе. Республикабыз авылларында сабан тойлары башланып китте. Бу атнада милли бәйрәмебез Түбән Мактаган бистәсенә гөрдәттеләр. Күптән инде шәһәр тибында бистә статусында булса да, биредә бәйрәм милли традицияләребезне саклап авылдагыча җылы мөхиттә узды. Тулырак Рәдифә Нугманова репортажында.
Сабантуй гадәттәгечә Татарстанда һәм Башкортостанда гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә, хәтта дөньяда да билгеләп үтелә. Тик кагыйдә буларак ул авыллардан башлана. Түбән Мактама Сабантуе Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Гыйрфановның сәламләү сүзе белән башланып китте. Ул кунакларны һәм бистәдә яшәүчеләрне бәйрәм белән котлады. Мактама бистәсе башка торак пунктлар өчен күп кенә мәсьәләләрдә үрнәк булып тора. Биредә ата-бабаларыбызның традицияләрен кадерләп саклыйлар һәм аларны буыннан буынга тапшыралар, диде ул үз чыгышында. Бәйрәм әләме күтәрелгәч, әлеге мактаулы хокук бистәнең ветеринар советы җитәкчесе Фәйрүзә Габитовага бирелде. Аеруча зур уңышларга ирешкән спортчыларны бүләкләү тантанасы да узды. Түбән Мактама командасының төрле спорт чараларында беренчелекне алулары гаҗәп түгел, чөнки биредә спорт үсеше өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Республика программалы Татарстан нефтьчеләре һәм Түбән Мактамадан чыккан күренекле якташлары ярдәмендә күләмле эшләр шактый башкарылган һәм башкарылып тора. Сабантуйда оештырылган авиашоу, атларда узыш, бистәнең хөрмәтле аксакалларына чәй өстәлләре, булар барысы да Түбән Мактама халкына күренекле якташларыннан бүләк. Рәхмәт инде. Менә Хәмзә белән дус белән чакырткан үзләрне, җырчыларны, алар күп сәлам әйтәсе килә. Күрешербез әле бүген бергә үскән малай. Минем әбиләр, апалар монда нәдер, монда тотырдылар, Мактамада. Хәмзәләр белән бергә үстек инде. Бердәм бәйрәм инде хәзер безгә. Кая? Без бит монда торабыз. Монда чыгабыз инде. Әлбәттә дә барабыз, конечно, Сабантуйга. Рәхмәт. Кадерле мактамалылар, шын күңелдән сезне бәйрәм белән, Сабантуй бәйрәм белән котлыйм. Сәламәтлек, исәнлек, саулык, байлык сезгә телим. Спорт уеннары бәйрәмнең иң кызыклы өлешен тәшкил итте. Соңгы елларда бигрәк тә халык арасында тату гаилә уены популярлашып китте. Бу уенда Вафинар гаиләсенә тиңнәр булмады. Уеннан Татарстан Республикасының атказанган артисты Алса Белханова һәм Алабуга җыр һәм бию ансамбле чыгышлары белән дә үрелеп барды. Монда концерт программасы да Түбән Мактамалылар тырышлыгы белән мөмкин булды. Радифа Нагманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сабантуй гомер-гомергә язгы кыр эшләре тамамлангач уздырылган. Шуңа да бәйрәмнең төп өлеше авыл хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләү. Яңа Нәдер Сабантуйда шулай башланып китте. Сәхнә турында хуҗалыкның алдынгы механизаторлары һәм терлекчеләрен, моннан тыш авыл үсешенә өлеш керткән Яңа Нәдер халкын бүләкләделәр. Тулырак алдагы сюжетта. Зәй хуҗалыгы язгы чәчү эшләрен 21 апрельдә башлый да, тиз арада тәмамлый да. 3000 гектар тәшкил иткән чәчү мәйданнарында арыш, будай, арпа иге, күп еллык үлән культуралары үстерәләр биредә. 300 баш сыердан тәүлегенә 19 литр сөт савалар. Бу яңа инвестор килеп 2 ел эчендә ирешелгән зур уңышларның берсе. Шулай итеп, ай саен хуҗалык алдынгылары 900 меңлек табыш китерә икән. Хуҗалык җитәкчесе Динар Иктисамов сүзләренчә, Зәйдә үз эшенең осталары эшли. Шуңа күрә алар Сабантуй мәйданын тоткан геройлар булуы гаҗәп түгел. Бәйрәм барышында әлбәттә халык уеннары да булды. Алар гадәттәгечә бәйрәмнең иң күңелле өлешен тәшкил итә. Сабантуй быел яңа кешелде. Менә Нәдергә килдек, кудагыйларыма кунакка. Быелгы Сабантуй искиткеч матур, оештыручылары шул хәтле. Җирле авыл советына да, колхоз председателенә дә бик зур рәхмәт. Шул хәтле нык оештырганнар. Барысы да шул. Тынысы оештырылган шәп, бөтен нәрсә күңелле, көнәйбәт. Халык та күп. Әйбәт оештырылган. Карап торырга күңел. Бәкәй. Гомер-гомергә Сабантуй мәйданының кульминацион ноктасы татар-башкорт милли көрәше. Биредә ул соңгы тамчы тиргә чаклы киеренке барды. Нәтиҗәдә баш батыр исемен Руслан Талипов яулады. Радифа Нагманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Урамда тыныч матур һава торышы, шәһәребез яшеллеккә чумды. Таш фатирның диварларын ташлап урамга чыгасы килеп тора. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең урамга чыгарга мөмкинлекләре бармы? Тулырак хәбәрчебез Алса Әмиров сюжетында. Хәлил абый Шаймарданов һәм аның иптәше Әнисә апаның июнь башында тормыш коруларына 42 ел. Кайларда гына яшәмиләр алар. Яшь белгечләр буларак Коми Ассырга юллама алып Печора шәһәрендә 8 ел яшиләр. Соңрак кабат Татарстанга кайтып төпләнәләр. Чтобы выйти на улицу. Без бер-беребезгә терәк булдык. Ул миңа әти дә, әни дә булды. Безнең бөтенесе уртак булды. Аннары Яңа Шишмә районына кайттык. Ул анда начальник АБХСС булды. Шундан лаеклы эш өчен медаль бирделәр. Хәлил абый Түбән Мактамада озак еллар участок милиционеры булып эшли. Аннары Әлмәткә күчерәләр. Бу вакытлар турында Шамил абый сөйләргә яратмый. Аңлашыла да. Ул еллар булгавыр чорга туры килә. Соңрак Шамил абый Ичке эшләр бүлегеннән лаеклы елга чыга һәм Миңнебай газ эшкәртү заводында стропольщик булып хезмәт куя.
Ире кайда эшләсә, Әнис апа да шунда, янәшә дә эшли. Эчке эшләр органнарында да, аннар заводта да бер цехта туры киләләр. Кызганычка каршы, Хәлил абый катты авырып китә. Шевченко 116 адресы буенча урнашкан шушы подъезддан Әнис апа Хәлил абыйны һәр көнне шушындый җафалар белән тышкап чыгарга мәҗбүр. Хәлил абыйны урамга алып чыгу бик мәшәкатьле. Беренче катта яшәүләренә карамастан санаулы метрларны узу аңа бик авырлык белән бирелә. Алар яшәгән Шевченко урамы 116 йортны үз балансына Алсу идарәче компаниясе ала. Идарә компаниясына мөрәҗәгать иткәч, алар яшәгән йортның ишек төбенә пандусларны яз көне беркетәләр. Ләкин әлеге пандуслардан тотынып менеп булмай. Култыксалар куелмаган. Әнис апа подъезд ичендәге баскыч арасына да әлеге җайланманы урнаштыруны сорагач, проект буенча каралмаган дигән җавап килә. Без әлеге идарәче компаниядан әлеге мәсьәләгә ачыклык кертүне сорадык. Ул протокол рәвешендә анда яшәүче кешеләрдән пандус куелуга риза дигән имзалар җыярга тиеш иде. Ул протокол рәвешендә анда яшәүче кешеләрдән пандус куелуга риза дигән имзалар җыярга тиеш иде. Ул аларны җыеп алып килде. Бу закон буенча шулай каралган. Каршы яклар булмасын өчен. Пандусны без тиз арада куячакбыз. Материалга заказ бирелгән. Сварщиклар хәзер барысы да җылылык системасын карау эшләрендә. Эшче куллар җитми. Ләкин пандус куелачак. Июнь ахырларына хәтле. Без бу мәсьәләне күз уңаенда тотачакбыз. Нинди теләк? Урамга чыгар, синдә бит кычым. Асламир Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Лучельма телекомпаниясе. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан бүлеге Бөгелмәдә хезмәт вазифаларын башкарганда һәлак булган янгын сөндерүчеләр истәлегенә багышланган чара уздырды. Ул республиканың янгынга каршы көрәш бүлекләре арасында ярыш итеп оештырылды. 16 команда арасындагы җиңүчене безнең төшерү төркеме белә. Хәлак булган иптәшләре һәр вакыт янгын сөндерүчеләрнең хәтерендә. Алар мәңге сафта дип әйтә алар. 1 минутлык тынлык та алар истәлегенә. Янгынга каршы көрәш бүлекләренең әлеге очрашуы республика ярышларының йомгаклау этабы. Иң элек пожарныйлар үз гарнизоннарында ярышып, иң-иңнәрне билгеләгән. 72-нче Яршаллы шәһәренең янгынга каршы көрәшү бүлеге хезмәткәрләре ярышны көтеп алып каршылый. Әзерлекне алдан ук башлап җибәргәннәр. Атна сайын Бөгелмәгә килеп ярыш этапларын узган алар. 4-нче тапкыр катнашам. Республика ярышларында уже 2-нче тапкыр. 2019 елда Азнакай шәһәрендә 2-нче урын алдык. Аннан соң менә бу елны тагын килдек повторно. Җиңү өчен 16 команда көч сынаша. Һәр командада 3 кеше. Ярышлар ел сайын үткәрелә һәм бу инде күркәм традициягә әверелгән. У нас проводится 43-е соревнование. Ярышлар янгын вакытында хезмәт вазифаларын башкарганда һәлак булган хезмәткәрләр истәлегенә 43 ел дәвамында үткәрелә инде. 43 районның янгын сөндерү частьләре булган территориаль гарнизоннар катнаша биредә. Со всех районов, где у нас есть подразделение ФПС. Яңа технологияларны гамәлгә кертү белән бер рәттән янгын саклау бурычлары да катлауланган. Ярышка килүчеләр үзләре белән бер кочак янгынга чыдам булган кием салым, янгын техник кораллану чараларын алып килгән. Әлеге ярышлар Татарстан Республикасы газ төтен саклаучыларның осталыгын камилләштерү, аларның гамәли күнекмәләрен үстерү юлында тагын бер этап булып тора. Повышение своего мастерства, профессионального Һөнәри осталыкны арттыру, башка командалар белән аралашу. Без монда өстәмә күнекмәләр алабыз, чөнки аларны аннары көндәлек эштә дә кулланырга мөмкин булачак. Для того, чтобы можно было потом внедрить это в нашей повседневной деятельности. Ярышта катнашучылар иң беренче итеп легенда буенча ябык фатирда чыккан янгын белән көрәште. Төтен тулган бүлмәләрдән зыян күрүчеләрне эзләде. Башняга күтәрелде. Лабиринт, причем вслепую, каждый пожарный закрытыми глазами практически вслепую проходит. Лабиринтка ябык күз белән керәсең, чөнки анда берни дә күренми. Төтен камерасы, ул да төтен белән тулган. Аннары су белән яну учагын таптык. Спасение пострадавшего и затем нахождение очага с подачей воды. Ярышта иң яхшы вакытны Әлмәт командасы күрсәтте. 10 минутта 35 секунд. Икенче урында Яршаллы командасы. Өченче урынны Түбән Камалылар яулады. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. 2 һәм 3 июнь көннәрендә Зәй шәһәренең сәламәтләндерү спорт комплексында Татарстан Республикасының муниципаль хезмәткәрләренең волейбол буенча ирләр командалары арасында ярышлар узды. Биредә Азнакай командасы лаеклы чыгыш ясады.
Толырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина материалында. Ярышларда Азнакай, Әлмәт, Алабуга, Яшелүзән, Зәй, Нурлат, Түбән Кама, Ярчаллы, Казан шәһәрләреннән җыелма командалар катнашты. Бүген беренче төркемдә Заинский, Ярчаллы шәһәрләре белән уйнадык. Хәзергә җиңеп барабыз. Алга табан да шулай яхшы уйнарбыз дип өметләнәбез. Җанатарлар да безнең өчен борчыла. Бик күп шөгыльләндек, әзерләндек. Ким дигәндә призер булырбыз дип уйлыйм. Гомумән алганда җиңүгә омтылабыз. 2 көн дәвамында барган ярышта Азнакай командасы иң көчле команда булып барды. Менә яңа гына үтте инде безнең полуфинальный уеннар. Зеленодольск белән уйнадык. Бик авыр уен булды, но инде без җыелдык, командный тур җиңде. Финал уеннарында Әлмәт волейболчыларын 2-0 исәбе белән җиңеп, Казанның җыелма командасы белән уйнады. Нәтиҗәдә 2-0 исәбе белән оттырып, республика командалары арасында 2нче лаеклы урынны яулады. Көчлеләрдән көчле булган Азнакай волейбол командасына киләчәктә дә уңышлар юлдаш булсын. Татнефть компаниясы табигатькә сак караш системасын җәелдерә һәм инде берничә дистә еллар дәвамында эзлекле экологик сәясәт алып бара. Сулыкларны чистарту, яшелләндерү, чишмәләрне төзекләндерү программалары уңышлы эшли. Бүген эколог көнен бәйрәм итү кысаларында Калабыз күле территориясендә агачлар утыртылды. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Компания эко-проектлары буенча нефть төбәге мәктәпләрендә биология буенча заманча класслар ачты. Бу классларда инвитро вегетатив үрчетү ысулы белән үсемлекләр үстерүче лабораторияләр бар. Татнефть җәмгыяте бу проектны 2019 елда гамәлгә ашыра башлады. Хәзерге вакытта Әлмәт шәһәрендә, Азнакай районының Актүбә поселогы, Азнакай районының Җиңү, Мәлбәгыш авылларында һәм Ютазы мәктәпләрендә барлыгы 6 кабинет эшли. Школьники занимаются... Мәктәп укучылары әлеге сыйныфларда микроканал үсемлекләрне үрчетү белән шөгыльләнәләр. Айырып алганда алар триплоид усак, декоратив үсемлекләр, чәчәкләр үстерәләр. Уку кабинетларында тикшерү һәм практик белән шөгыльләнер өчен барлык шартлар тудырылган. Төп урын урманда үсүче үсентеләр үстерүгә юнәлгән. Биокласслар, интерактив токталар, ут һәм электрон микроскоплар, ноутбуклар, барлык кирәкле реактив һәм биоматериаллар белән җиһазландырылган. Мондай сыйныфларда укыту беренче чиратта балаларда биологиягә карата кызыксыну, табигатькә мәхәббәт һәм экологик җаваплылык хисе уята. Бу белемнәр балаларга тере системалар архитекторы, урбанист-эколог, биофармаколог, ГМО-агроном һәм башкалар киләчәк заман һөнәрләрен сөйләргә этәргеч бирә ала. Растений из черенков получаем взрослые растения. Без үсемлекләрне үсентеләрдән үрчетергә өйрәнәбез. Гадәттә үсемлекләр акрын үсәләр, ә монда бөтен шартлар тудырылган. Үсентеләр чирләмиләр, бөтенсе стерил, җылы, якты. Усак, җиләк, кара җиләктә үстерәбез. Бүгенге көндә Әлмәт шәһәренең татар гимназиясендә махсус шартларда туклыклы мөхиттән грунтка күчереп утыртылган теплица урнаштырылган инде. Бу теплицаларда агач үсентеләре үсә. Утырту материалының күбесе триплоидлы үсентеләр. Аларны шәһәр күле территориясенә утырттылар. Экологик акцияда Татнефть компаниясе, Әлмәт муниципаль район башкарма комитеты вәкилләре, нефть башкаласында яшәүчеләр катнашты. Поставил себе задачу Быел максимально. Татнефть җәмгыяте булдырылганча күп күләмдә агач утыртуны планлаштырды. Без бүген язгы агач утырту сезонын шушы рәвештә триплоид усакларны утыртып тәмамлыйбыз. Бу эшкә без шәһәр халкын, коллегаларыбызны җәлеп иттек. Чынлыкта да үзең үстергән агач кадерле була. Бигрәк тә бу үсентеләрне безнең балалар үстергәч. Триплоидлы усаклар тиз үсеп китә. Ул тигез ак кәүсәсе корткычларга бирешмәүчәнлеге белән аерылып тора. 1 ел эчендә агач 2,5 метр үсеш бирә. 25 ел эчендә усак улы зур агачка әверелә. Моннан тыш, аның углекислый газны йоту күләме, әйтик чыршы яки наратныкына караганда 2 тапкыр күбрәк. Оештыручылар монда экологик очрашуларны тагын үткәргә планлаштыралар. Асла Амирова, Светлана Антонова, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.